Татар җәмәгатьчелеге публицист, язучы, журналист Галим Илдар Низамов белән хушлашты. Соңгы юлга озату мәрәсименнән Мөршидә Җиһан репортажы. Илдар Низамовны соңгы юлга озатырга якыннары, туганнары, хезмәттәшләре һәм аның университетта укытканда биргән киңәшләрен тотып, көн саен бер җөмлә язучы шәкертләре килгән иде. Илдар абый безнең тормышта беренче курста укырга кергәч үк барлыкка килде. Ул безнең редакциядә эш көненә җавап бирә иде. Ул безне редакцияләргә бүлеп, редакцияларга узатты һәм кулыбыздан тотып язарга өйрәтте. Аның бу дәрес белән керүе, телгән исбәтле дәрес белән безне укытырга керүен мин аның вакытлы чагына дип аңладым ул вакытта. Чөнки безнең ул вакытта журналистлар, Мирхат Хөснимәрдәнов кебек журналистлар да, Рафаил абый Мустафин кебек язучылар да безнең дәресләр белән керделәр. Һәм шуңа күрә мин аның да факультативрак дәресләр дип уйлаган. Аның кем уйлаган, аның менә шушы татар теленә нисбәтле шушы дәресләре безгә биргән менә киләчәктә сабак булардай дәресләре аның гомерлек бер мөгаллимлек эше булып китәр дип. Курс, диплом эшләре язганда бер генә этер дәүләт стандарты таләпләренә туры килмәсә дә, аппаратыгыз дөрес түгел дип эшләрне кире барган таләпчән укытучыны ярата иде студентлары. И балакай дип эндәшүләрен дә бик күпләр искә алды. Ул безнең телнең тәмлелеген тоярга, телнең үзенчәлекләрен тоярга һәм шулай итеп менә дөрес сөйләшергә, дөрес язарга, камил язарга безне өйрәтте. Һәм без менә аның дәресләре һәр вакытта гел искә төшеп тора, аның киңәшләре гел искә төшеп тора һәм мин аңа бик рәхмәтлемен. Югалту арты югалту. Әле күптән түгел Юрий Фролов, Константин Курановны соңгы юлга озаттык. Өлкән буын укытучылары арасында Илдар абый соңгы остазыбыз иде дип сөйләде. Хушлашу мәрәсимен оештыруда башлап йөрүчеләрнең берсе филология фәннәре докторы Васил Гарифуллин. Телевизиондагы шишмә безнең сагында торучы дип әйтергә мөмкин инде. Әлбәттә бик кызыклы шәхес тә иде ул. Теге шөгыльләре күп булган. Аны туган ягында да күп тапкыр булырга туры килде. Ул бит инде туган ягына бик бирелгән шулай ук кеше. Галим турында хатирәләрен барлаучы һәркем чыгышын тел сагында торган остазларына рәхмәт әйтеп тамамлады. Иң мөһиме, Илдар Низамов бакыйлыкка күчкәнче үк шәкертләремнең уңышларын, үсешен күргәч, күңелне шатлык били, бәхетем тагын да арта, тырышлыгым бушка китмәгән бит дип тормышының түгәрәклеген әйткән иде. Соңгы елларда Илдар Низамов Әтнә районының Шишмәле Сап авылында менә шушы йортта яшәде. Матбугат ру сайтына да мәкаләләрен шуннан җибәрде. Менә 80 ничә яшькә хәтле гел язды, безгә материаллар җибәреп торды, үз инициативасы белән һәм менә соңгы чыккан материалы да бездә 10 февраль генә чыккан әле менә. Менә айга 2, айга 3 әйбер җибәреп торды, аны көтеп алалар иде. Әллә ничә төрле сортлы алма, йөзем җимешләре үстергән Әтнәнең Мичурина профессор Илдар Низамов янына шәкертләре дә изне суытмады. Кайберләре махсус бергәләп балык тотырга, гөмбә җыярга да кайткалады. Һәр вакыт якты йөз белән Илдар абый һәм хатыны Месфия апа каршылый торганнар иде. Кадерле миннән калмады, барыбер ир-ат кеше калса авыр була ишенде яшәү. Месфия апаның 62 ел бергә тигез гомер иткән хәләл җефете, меңләгән студентка белем биргән тел белгече Илдар Низамов Шишмәле Сап авылы зиратында җирләнде. Кеше китте, җыры калды. Ул җыр якыннары, шәкертләре барында өзелмәс. Мөршидә Җиһан, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.